Дуслар, сәлем. Біз пикникта. Кім білен дейсізме? Әлбәттә инде ул барыгызда яраткан блогер, искиткеч хатын кыз, эш бала әнисе Люция Алеева. Рәхмәт. Исәнмесез. Соңгы вакытта яңалыкларыгыз бик күп. Сезнең кебек пилотка кияүгә чыгу теләге инде бик күп кызларның зур хыялыдыр. Шулай бит. Менә безгә сөйләп үтегез әле зинһар. Без пилотым белән Шарм-эль-Шейхта таныштык. Мин ял итәргә барган идем. Һәм ул шул ук вакытта Калининградтан бер рейстан кайтып бара иде. Өенә кереп бара иде. Формадан матур шундый. Без ужинга барырга җыенадык. Һәм шунда күрештек тә. Ул мине күргәч, мин сезнең белән барам диде. Шунда инде сөйләшеп, танышып, бер-беребезне шаттык. Ә нинди телдә аралашасыз? Инглиз телендә. Менә сезнең гаиләгез, балаларыгыз аны ничек кабул итте? Бик әйбәт кабул иттеләр, Аллага шөкер. Чөнки алар аның нинди кеше икәнен күрә, миңа карашын күрәләр. Беренчедән ул бит бөтенебезне дә Египетка алып китте. Мине генә түгел, әнине, әтине, балаларына. Безгә шунда бик зур өй алып, без шунда тордык, рәхәтләнеп. Шуңа күрә бөтенесе аны яратмаска невозможно. Балалар рәхәтләнеп ял иткәннәрдер шулай бит. Мин игътибар иттем, сез бер сторис куйган идегез. Менә сезнең хакка, ялгышмасам, ул 1 сәгатькә алданрак самолетны төшергән булган. Мин Шарм-эль-Шейхта идем, һәм ул Санкт-Петербургка киткән иде. Ул тизрәк минем яныма кайтасы килде, чөнки мин Шарм-эль-Шейхтан Казанга китергә тиеш. Һәм без 1 сәгать кенә вакыт бар безнең күрешергә. Шуңа күрә ул миңа әйтте, мин иртәнге 8-дә килеп төшәргә тиеш, ләкин мин 7-дә кайтам, 7-дә синең белән булам диде. Андагы пассажирлар ничек кабул иткән? Алар белми, син менә самолеттан торасың, син бер нәрсә белмисең. Миңа калса инде бик тиз кайтып җиткәч барысы да сөенгәннәрдер шулай. Якыннары Бер сәгатькә күбрәк ял итәләр Египетта. шул. Кайсы ягы белән алар бездән аерылып тора? Беләсеңме, без барыбыз да төрлеләр һәм бер милләт ичендә дә бөтен кешеләр төрле. Мин шундый җаваплы, шундый көчле, настоящий ир кеше анардан башка күргәнем юк өмеремдә. Менә әлхәмдүлилләh, мин 40-ка җиттем һәм шундый мәхәббәт безгә насыйп булган. Игътибар иттек, ул да блогер икән. Әйе. Менә ул ни рәвешле алып бара һәм сез? Аның өчен блогерство ул шундый хобби гына. Самолет кабинасыннан иң матур манзаралар күрә. Ул шул видеоларны куя, шул видеолар бик күп караулар җыя һәм шуңа күрә ул да бик популяр.